Сәлем кызлар малайлар. Кәйфтәрегез ничек? Минеке шәп. Чөнки мин диңгез дөньясына сәяхәт итәргә җыенам. Сезне дә үзем белән чакырам. Башта әзерләнәбез. Безгә күп кызыл, кечкенә генә ак төсле кисәк, бәләкәй генә шарчык кран төсле һәм бераз гына кара төсле пластилиннар кирәк булачак. Шулай ук без агач таякчык һәм стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган махсус җайланма да кулланачакбыз. Димәк, без әзер. Дустым, синең диңгезгә барасың киләме? Минем дә. Шуңа күрә без бүген синең белән бергәләп диңгез һәм океаннарда яшәүче кечкенә генә җәнлекне диңгез кысласын ясаячакбыз. Зур кызыл пластилин шарын алабыз да, аны булачак диңгез кысласының өлешләренә бүләбез. Дуслар, сез аның тышкы кыяфәтен беләсездер бит. Нәкъ шулай аның киң каты панцире, ягъни кабырчыгы һәм бик күп кенә кечкенә тәпиләре бар. Шулай ук аның бик үткен кыскычлары да була. Һәм ул кыскычлар диңгез кысласының төп коралы. Пластилиннан шәмәтеп озынча формалы кисәкләр бүлеп алабыз. Безгә 3 пластилин кисәге кирәк булачак. Берсе зур, икесе уртача зурлыкта булырга тиеш. 3 кисәкне бер якка, 3-сен икенче якка. Дустым, син Себастьян исемле танылган мульт персонажны беләсеңме? Ул бик кызык, шулай бит. Менә шулай без ясаячак диңгез кысласы да аңа охшаган булачак. Хәзер 2 буйчык ясап, аларны сул якка алып куеп торабыз. Аннары шул буйчыклар янына 2 шарчык һәм бер кечкенә генә пластилин кисәген аерып куябыз. Бик яхшы. Хәзер диңгез кысласының иң зур өлешен аның кабырчыгын ясыйбыз. Зур кызыл пластилин кисәген әйбәтләп әвәлибез дә, аннан түгәрәк ясыйбыз. Аннары аны өскә өлешен менә шушылай итеп учла. Шуннан соң килеп чыккан кабырчыкны кәгазь битенә ябыштыр. Шулай кысабыз. Хәзер инде ябыштырабыз. Кырыйларын әйбәтләп тигезлибез. Дустым, дөньяда диңгез кыслаларының 6700дән артык төре бар. Кешеләргә шуларның бары тик якынча 4500 төре генә билгеле икән. Алар арасында чүлләрдә, тузсыз суларда яшәүчеләр дә бар. Без чын диңгез кысласын ясыйбыз, шулай бит. Шуңа күрә әйдәгез әле күз алдыбызга аның диңгездә кыйнганын китерик. Менә булды, кабырчык әзер. Хәзер дустыбызның тәпиләрен ясыйк. Алдан әзерләнгән шарчыктан буйчык яса. Аны уртасыннан бөгеп, кабырчыкның аскы өлешенә ябыштырабыз. Менә шулай, нәкъ шулай ук итеп икенче тәпиен дә ясыйбыз. Дәвам итәбез, дустым. Буйчык ясыйбыз да, аны уртасыннан бөгеп, кабырчыкка алдан ясалган тәпиләрдән бераз гына биегрәк ябыштырабыз. Менә шунда. Берсе. Һәм инде әлбәттә икенчесен ябыштырабыз. Бу бик күңелле, шулай бит. Сез бик оста икәнсез, дусларым. Менә бу буйчык нәрсә өчен кирәк икән? Күзләре өчен. Алар да тәпиләрдә басып торалар кебек. Бик кызык. Бу диңгез кысласына су асты дөньясының бөтен матурлыгын күрү өчен кирәк. Алар кабырчыкка тоташкан урында ничкәрәк булырга, очына таба киңәергә тиеш. Тамчыларга охшаганнар. Ясауы җиңелрәк булсын өчен пластилинны әйбәтләп әвәләргә кирәген онытма, дустым. Күзләре буласы урында баш бармагының изен калдыр. Менә шулай. Хәзер инде без диңгез кысласының коралын, кыскычларын ясарга керешербез. Менә булды. Калын пластилин кисәкләреннән мандарин өлешләр ясыйбыз. Килеп чыккан детальне диңгез кысласының күзләре биеклегенә ябыштырабыз. Аннары кечкенәрәк кисәктән кыскычның икенче өлешендә ясыйбыз. Афәрин, дусларым. Минем арттан кабатлагыз. Бу бик кызыклы хайваннарның кыскычлары бик зур булырга мөмкин. Дөньядагы иң зур диңгез кысласы кыскычларының арасы иң биек кешенең буеннан да зуррак булган икән. Ого-го! Икенче кыскыч әзер диярлек. Хәзер соңгы
өлешләрне генә өстисе калды. Соңгы өлешне әзерләйбез дә ябыштырабыз. Менә булды. Кечкенә мандарин өлешен ясыйбыз да зурысы янына ябыштырабыз. Ура, ул миңа бик ошый. Хәзер озынча детальләр ярдәмендә кыскычларны кабырчык белән тоташтырабыз. Минем арттан кабатла, һәм барысы да килеп чыгачак. Диңгез кыслаларының кабырчыклары үзләре белән бер рәттән үсми. Шуңа күрә аларга вакыт-вакыт иске кабырчыкларны салып, яңаны үстергә туры килә икән. Менә шулай, дуслар. Бик матур килеп чыга. Афәрин. Хәзер агач таякчык һәм соңгы кызыл пластилин шарчыкны ал. Аннан мөгезгә охшаган деталь ясыйбыз да кабырчыкның өстенә нәкъ күзләре арасына ябыштырабыз. Беркетү җиңелрәк булсын өчен, ул урында агач таякчык белән тишек ясыйбыз. Афәрин. Аннары инде ак пластилинны алабыз, ике өлешкә бүләбез, һәм инде аларны бармаклар белән кысланың күзләре булырга тиешле урынга ябыштырып куябыз. Булды. Ә хәзер крем пластилин нәрсәгә кирәк булыр икән? Достыбызның күзләре крем булырга тиеш дисеңме? Юк шул. Бу крем пластилиннан без диңгез кысласының кашларын ясыйбыз. Килеп чыгамы, дусларым? Афәрин. Шулай ук бу пластилин диңгез кысласының авызын ясар өчен дә кирәк булачак. Озын нечкә буйчык ясыйбыз, аны төр, ике кырыен тоташтыр да, бераз гына уңгара күчереп, кабырчыкка ябыштырабыз. Менә шулай. Менә. Хәзер инде ябыштырабыз. Булды. Кара пластилиннан күз караларын ясыйк. Башта агач таякчык белән алар өчен урын әзерлибез. Ак түгәрәкләрдә тишек ясыйбыз да кара пластилинны ябыштырабыз. Беренчесе һәм икенчесе. Менә булды. Аннары стейк белән детальләр өстәп чыгабыз. Кыскычларга, кабырчыкка сызыклар ясыйбыз. Менә шулай итеп, бик матур диңгез кысласы килеп чыга. Ура! Кызлар, малайлар, сез шундый афәриннәр. Шаян пластилин тапшыруының чираттагы чыгарылышында күрешербез. Хуш-хуш!